Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Республикада 15 январдан Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны старт алды. Эстафетаны кичә Зей районы кабул итте. Энергетик мәдәният сарайында дискуссия форматында чара узды. Марафон барышында спикерлар халыкка район, республика, ил казанышлары турында сөйләде. Зей районы һәм Татарстанның казанышлары әлеге фотокүргәзмәдә чагыла. Фотографияләр аша районның уңышлары белән танышырга мөмкин. Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны Зейгә килеп җитте. Залда район халкы, оешма, предприятие җитәкчеләре, үзидарә депутатлары җыелган. Татарстан казанышларының ныклы нигезе нәрсәдә? Бу хакта дискуссиядә сөйләштеләр. Аерым алганда юллар, мәгариф, мәдәният, шәһәр мөхите өлкәләренә кагылышлы проектлар каралды. Национальные проекты – это определенные цели и задачи, которые ставятся для того, чтобы качественно изменить жизнь людей. И они, в чем их прелесть, в чем их важность, они охватывают самые полевые точки общества. Это очень важно. Без такой концентрации, на самом деле, проблем много, и все одновременно не решить. Но болевые точки обозначать надо и реализовать надо. Бүген Татарстанда барлыгы 100дән артык федераль һәм республика проектлары гамәлгә ашырыла. Алар арасында иң әһәмиятлеләре 100дән артык ил-күләм проектлар. Зей районында программаларны, конкурс һәм грантларны тормышка ашыруда актив катнаша. 2023 елда республика рәисе ярдәме белән шәһәрдә Дулкын бассейны төзелде. Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясе капиталь төзекләндерелде. Берничә мәктәп ашханалары ремонтланды. Хәзер Зей ничек үзгәрде? Парклар бар. Монда хәзер спортив объектлар бар. 95% тәэмин итәләр бөтен кешеләр спортивный объектлар белән. Культура сарайына әйтегезме. Менә бөтен кеше җайлы, кешегә матур яшәү өчен чаралар күрелә. Республиканың мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты рәисе Иван Гущин тарихи торак пунктларын саклау һәм үстерү буенча эшчәнлек хакында сөйләде. Татарстанда 6000-гә якын тарихи объект дәүләт саклауында тора. Югары Баграж авылының 136 еллык тарихы булган Троицк чиркәве дә шул исемлектә. Сегодня, если говорить про Заинск, сегодня порядка 55 объектов на государственной охране, в том числе 16 объектов археологии на Заинской земле. Это объекты и 19 века, и 18 века, и присутствуют объекты более позднего периода, советского периода. И мы все сегодня последовательно обращаем внимание на это. Чара мәдәният сарае сәхнәсендә Татарстан җир бию ансамбле концерты белән тәмамланды. Татарстанда автобус марафоны 1 мартка кадәр дәвам итәчәк. Ул 29 районда булачак. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Ел сайын Зейнең кечкенә йолдызчыклары Созвездие Йолдызлык Республика фестивалендә катнаша. Быел бәйгенең зона этабы 27-28 февральдә Зейдә узачак. Чарага санаулы көннәр калып килә. Йолдызлыкның генераль продюсеры Дмитрий Туманов җитәкчелегендәге комиссия сәләтле балаларга мастер-класслар уздырып, аларның әзерлеген тикшерде. Вот, все супер, молодец. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йолдызлык Республика күләм фестиваленә әзерлек бара. Бу юлы Казан һәм Мәскәү артистлары Зейнең кечкенә йолдызчыклары чыгышларын бәяли. Төрле залларда вокал, хореография, конферанс, актерлык осталыгы буенча өйрәнүләр узды. Я считаю, что сегодня вот вокалисты в Заинске очень сильные. Прям младшая группа, я считаю, вообще будет бойня, потому что у вас подрастает прям поколение очень хороших певцов. И я приятно удивлена и прямо обрадована этим, да и средние детки хорошие, очень старших я еще не слышала, но у вас всегда вокальная школа хорошая. Все знают, что в этом году Заинск принимает Нижнекамск, Сарманово. Традиционно это выгодная зона, потому что здесь не 6, не 8 районов. Мы можем сосредоточить свои усилия именно на вас, значит, больше коллективов. Зейнең бию коллективлары чыгышын сәхнәдә Россия Федерациясының атказанган артисты Раиля Гарипова бәяләде. Танылган хореограф яшь биючеләрнең кимчелекләрен күрсәтеп, уңышлы чыгыш ясау серләре белән уртаклашты. Быел бәйгенең зона этабы 27-28 февральләрдә Зейдә узачак. Күләмле чарага санаулы көннәр калып бара. Һәр җирлекнең үз куллары белән моторлык тудыручы сәләтле кешеләре бар. Алар турында күпме сөйләсәң дә артык булмас. Оста куллы кешеләрнең үз шөгыленә мәхәббәте, кул эшләре шаккаттыра. Шундыйларның берсе Кәрәкәс авылында яши. Гади генә агачтан да чын сәнгать әсәрләре ясаучы Әмир Вазагиев турында булыр киләсе сюжетыбыз.
Керекес авылында яшәүче Әмир Вазагиев остаханәсендә эш иртәдән башлана. Кышын канатлы дусларга җимлекләр ясап сөендерсә, хәзер сыерчыкларга оя әзерли. Градусные пила, тоже строгальные, приза, сверление, санукаралаши күп. Әмир абый иртәдән кичкә кадәр остаханәсендә берсен шомарта, икенчесен ясый. Станок тавышының тынып торганы юк. Төнлә торып яраткан шөгылен кулына алган чаклары да бар. Менің өзімнен өзелден сәриясы келе. Мен мұна нелер материал алып қайтам, мен ұтыңға қалмайды не. Біттенсін делаға кірді бітіреме әбілі кейіні заварға текле. Кеш білен кіріп отырға сендіп жалайтам мен арабыла. Мұнда қойып қоям да кіле иттем нетер мұнда. Оның исі өк мұна өзім әнейінде. Қатын да шылай ярытта ағашысын. Мастевская келіп кіреді ағашысы деп. Җимлекләр кыш уялары гади генә түгел, бизәкләп, сырлап эшләнгән, һәр кайсы үзе бер сәнгать әсәре. Минем эшләрем кешегә файда китерсә, үзе куаныч ди уста. Аның бер эше икенчесен кабатламый, һәр кайсы үзенчәлекле. Һәр детальны ясау күпме тырышлык һәм вакыт таләп итсә, аларны ябыштырып беркетү үзе аерым шөгыль. Күбесе ручной инде монда вакышлар. Ана утырам инде кишләрен шунда. Килә итеп, нитеп шунда. Төннәрендә торып утырам әле карватта башка тегене килә дә булай эшләсәм ничә булыр, тегеләр эшләсәм үзгәртүләр не буенча инде. 35 ел элек шәһәрдән Кәрәкәскә күченеп кайтып, бабасы нигезендә үзе яңарта ул. Йорт эчендә дә күп әйбер агачтан эшләнгән. Аның заманча итеп бизәкләр уеп ясалган сандыклары инде күп өйнең бизәге. Әмир абыйның агач эшенә хирыслыгы бабасыннан килә. Хәзер исә үзе ныкларына кечкенә өстәл, урындыклар, комод сандыклар ясап куйган. Вазагиевлар ихатасында һәр сыерчыкка аерым йорт. Ояларны оста 2-3 ел сайын яңартып тора. Булар яңа партия минем үткән яз көнне генә алган. Барсына да килделәр. Сыерчыклар яладылар, мала чардылар. Хезмәтен һәм бәхетен авылда тапкан Әмир Вазагиев осталыгына сокланмый мөмкин түгел. Киләчәктә дә илһам һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Узган атнада район янгын күзәтчелеге бүлеге 4 чакыру алган, шуның берсе ялган чакыру булып чыккан, икесе җитди янган очрагы. 15 февральдә 23 сәгать 15 минутта 88-нче янгын сөндерү частина Чаллы-Әлмәт юлында урнашкан көнкүреш вагоны януы турында хәбәр килеп ирешә. Янгында зыян күрүчеләр юк. 16 февральдә 12 сәгать 37 минутта Түбән Улыжы авылында янгын чыгуы турында хәбәр алына. Биредә Марни Peugeot автомобиле яна. Әлеге янгыннарның ни сәбәпле чыгуын ачыклау тикшерү эшләре бара дип хәбәр итәләр район янгын күзәтчелеге бүлегеннән. Социаль шелтәрдә Искезей урамында йөргән төлкене төшергән видео барлыкка килгән. Аны Бистәнең мәктәп урамында күргәннәр. Күрүегезчә, ул кешеләрдән курыкмый, йорт тирәсендәге территориядә тыныч кына йөрим. Кыргый җәнлекләр шәһәргә беренче генә килми, беркемгә дә гаҗәп түгел. Быелгы салкын һәм карлы кыш тереклек дөньясында сыный. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.